Hayırlı kişiler, barığızga da көп ettirip selam şalladan. Mine biz bugünkü video yazmanı birinçiden rahmet etesimiz kele Giniatulin Fidaris Farisoviçka. Mine şu bayanını biz anardan aldık. Şallada yaşay. Sizge bik көп etip rahmet. Mine oynap karayız bugün. İkinciden bizning bugün zor bayram Kudagıyımızın tuğan günü. Хузина Резида Минахматовнаның. Аңа инде бүтін болған сүзләремне мына шушы җыр белән әйтеп бирергә дип утырам. Жаныңы тәніңі биріп, эшләр эшең булса, эштән сине сагынып, көтәр кешең булса, иң зур бәхет менә шул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул Менә шул дөньяларда. Yüzlәреңне сары сагыш киптермәсә, бала чагың сиңа хәсрәт китермәсә, иң зур бәхет менә шул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул Менә шул дөньяларда. Баш очыңда балкып торган күгең булса, алда сине көтүп турган үрең булса, иң зур бәхет менә шул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул дөньяларда. Жылы түрең, нық нигезің болса, әр шақ жаның тыныш, сау сәлемет болсаң, иң зур бәхет менә шул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул Менә шул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул дөньяларда.